Пенза өлкәсе Алиева авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Зөһрә Зәкәрия кызы Абдрахманова бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Хайровлар гаиләсе, дуслары Наилә һәм Исмаил котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 55. Бу бит кешенең тормыш көндәлегенә шул кадәр матур саннар төшкән гүзәл чагы. Әлбәттә, бу чакта хатын-кызның шәшкәдәй гүзәл булып, бәхет дөньясында гизеп, үзенең туплаган тәҗрибәсе аркылы олы бер урынга куелып яшәгән вакыты була. Нәкъ шул килеш безнең дустыбыз Зөһрә дә бүген юбилейын каршылый. Әлеге гаиләне безнең төбәктә генә түгел, гомумән бар өлкә һәм Ульяновск өлкәсе дә белә торгандыр. Тырыш, тәртипле, хезмәт сөючән гаилә үз алларына эш ачып көне-төне тормыш арбасы тарталар. Зөһрәнең нинди икәнлеген беләсе килгән кеше аның яшәгән җиренә генә күз салсын. Чәчкә эченә күмелгән өй йорты, мал-туар, кош-корт тулы абзарлары, яшелчә тулы бакчасы — бу барысы да аны тасвирлыйдыр. Иратның һәр адымына этәргеч булып яши белгән хатын-кызлар гына Зөһрә сыман шундый дәрәҗәгә ирешәләрдер. Үзе кебек үк кызын да, улын да тәрбияләп үстереп, алар тормыш иптәше белән бүгенге көнгә кадәр уллары Әнвәр һәм аның гаиләсе белән матур гомер билиләр. Уныклары өчен бар гомерен дә бирергә әзер булган дустым чын әбекәй дә, олы хәрефтән ана да. Миңа килгәндә Зөһрә ул бик киң күңелле, олы йөрәкле, һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан, хәлеңә керешә ала торган дуста. Мин шуңа аның белән горурланам, аны бик яратып, хөрмәт итеп яшим. Кадерле дустым, сине олы бәйрәмең, 55 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыймын. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Алда да шулай бер-берегезгә кирәк һәм терәк булыйк. Картаям дип хафаланма. Узды вакыт шүт кенә. И гүзәл җан, синең өчен 55 яшь шүт кенә. Бит алмаңны ни кызарткан, яңгыр микән, кар микән, сине күреп сокланмаган берәр ир-ат бар микән? Дулкынланмый, ачып булмый гел бакчаңның капкасын. Чәчәккә кырау төшүдән Ходай үзе сакласын. Бәйрәмеңдә караңгыдан бушандыра тор безне, дөньяның матурлыгына ышандырып тор безне. Хөрмәтле Зөһрә Зәкәриевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Дуслар белән гомер үтәсе, бар әле бар сезнең белән бәйрәм итәсе. Дуслар кирәк, дуслар терәк тормыш юлында, дуслар белән гөрләп яшәү Ходай кулында. Бәйрәмнәрдә генә түгел дуслар гел кирәк, дуслар кайгы шатлыкларда һәр чак гел терәк. Шын җан дуслар алтыннардан кыйммәт күбрәк, алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк. Бәйрәмнәрдә генә түгел дуслар гел кирәк, дуслар кайгы шатлыкларда һәр чак гел терәк. Шын җан дуслар алтыннардан кыйммәт күбрәк, алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк. Булса, даның артыр, дәрәҗәң артыр. Шын җан дуслар туган итеп сине яратыр. Дустыңа булса, шундый булсын үзеңнән яхшы. Тормыш юлларын үтәргә җан дуслар тапшы. Бәйрәмнәрдә генә түгел дуслар гел кирәк, дуслар кайгы шатлыкларда һәр чак гел терәк. Шын җан дуслар алтыннардан кыйммәт күбрәк, алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк. Бәйрәмнәрдә генә түгел дуслар гел кирәк, дуслар кайгы шатлыкларда һәр чак гел терәк. Шын җан дуслар алтыннардан кыйммәт күбрәк,
кайгы шатлыкларда булсын күбүрәк. Гел кирәк, дуслар кайгы шатлыкларда һәр чак гөлдерәк. Шын жан дуслар алтыннардан кыйммәт күбрәк. Алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк. Бәйрәмнәрдә генә түгел дуслар гел кирәк. Дуслар кайгы шатлыкларда һәр чак гөлдерәк. Шын жан дуслар алтыннардан кыйммәт күбрәк. Алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк. Алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк.